Зей шекер заводы Федераль Республика һәм җирле журналистларга матбугат туры уздырды. Агрокөч генераль директорының Зей шекере акционерлык җәмгыяте мәсьәләләре буенча урынбасары Антон Трошин экскурсия барышында заводта барган модернизация, инновацион технологиялар җәлеп итү, экологик проектлар, яңа сезонга планнар турында сөйләде. Журналистларга җитештерү цехларында шикәр комы эшләп чыгаруны этаплап күрсәттеләр. Шикәр заводы 1 миллион тоннадан артык шимал эшкәртеп, 180 мең тоннадан артык шикәр комы җитештерергә исәпли. Наши показатели работы завода в первую очередь. Безнең күрсәткечләр ул беренче чиратта шикәр чыгышы, ул узган елның шул чоры белән чагыштырганда 0,5%-ка артык. Бу тагын да яхшы булачак, ди Антон Трошин. Агымдагы елда заводка Агрокөч холдингына кергән 28 гектар мәйданнан чөгендер киләчәк. Предприятиедә уртача тәүлек җитештерү 7500 тонна тәшкил итә. Сезонга 45 мең тонна миласы һәм 53 мең тонна чөгендер түге җитештерү тора. Журналистларга югалтуларны киметүгә юнәлдерелгән сак җитештерү проект турында сөйләделәр. Биредә киптерү бүлеген реконструкциялау буенча эш дәвам итә. Бу уңайдан модернизация, җитештерү процессы чөгендер эшкәртүгә кымау чауламый. Капчыкларны эштәй котлау башланганнан бирле 8,5 мең капчыктан артык шикәр комы эштәй котланды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.